Мөшрикләрдән Готбә бине Әбү Мөгыйт исемле бер кяфер бар иде. Ул Бәни Хафиз кабиләсеннән булып, аның Үбәй бине Хәләф исемле бер дусты бар иде. Готбә шулай ук Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлам белән дә дус булып, аның янына килеп-китеп йөри иде. Каршысына утырып, Коръән тыңлар, Коръән сүзен яратыр иде. Бу нинди сүз дип сорый торган иде. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлам аның мөселман булып китәчәгенә өметләнә иде. Әмма ул иман китермәде. Көннәрдән бер көнне Готбә Үбәй янына барды һәм аңа сәлам бирде. Утырып сөйләште. Үбәй аның йөзенә дә күтәрелеп карамады. Сүзләренә дә җавап бирмәде. Готбәнең моңа хәтере калды. Әй, дустым, миннән ни гөнаһ күрдең? Сөйләшмисең дә, йөземә дә карамыйсың. Үбәй әйтте, Мин синең йөзеңә ничек итеп карыйм? Син Мөхәммәд янына барып, аның сүзенә инанып, мөселман булгансың дип сөйлиләр, диде. Готбә әйтте, Аны кем әйтте? Дөрес, Мөхәммәд янына бардым. Анда утырып бераз сөйләштем. Әмма башка гаебем юк, диде. Үбәй ышанмыйча, Син бу сүзләреңне кире каксаң да, мин сиңа ышанмыйм. Чөнки бөтен Кораиш кабиләсе бу хакта сөйли. Әгәр Кәгъбә мәчетенә барып, җәмәгать арасында утырганда Мөхәммәднең йөзенә төкерсәң, шул вакыт мин сиңа ышанырмын, диде. Готбә килешеп, Ярый, хуш, диде. Шуннан соң Готбә торып мәчеткә китте. Көрәеш башлыклары һәм Әбу Җәһел бер урында, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлам һәм сәхабәләр башка җирдә утырырлар иде. Готбә мөселманнарны уза-уза Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлам янына килде. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлам көтмәгәндә йөзенә төкерде һәм әйләнеп китеп барды. Рәсулуллаһ саллаллаһу галәйһи вә сәламнең мөбарәк йөзе күз яше белән тулды. Кулы белән йөзен сөртте. Мөселманнар барчасы елаштылар. Аннан Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлам әйтте: "Йә Готбә, нәзерем булсын. Сине Мәккә ташында очратсам, боерырмын ки, башыңны кисәрләр, диде. Готбә, Я Мөхәммәд, синме кешенең башын кистерүче? Юкны сөйләмә, дип җавап бирде. Бәдер сугышында Готбәнең башы киселде. Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлам барлык пәйгамбәрләрдән өстендер. Аллаһ Тәгалә аңа Мигъраҗ кичәсен бирде. Мигъраҗ бу урында күккә ашу мәсьәләсендә киләдер. Бу Мигъраҗ кичәсе Рабигел әүвәл аенда булды дип хәбәр ителә. Рәҗәб аенда булды дип тә әйтүчеләр дә бар. Ләкин дөресрәге шулдыр, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлам туды, Мигъраҗга ашты, Мәккәдән Мәдинәгә күчте һәм вафат булды. Барчасы Рабигел әүвәлнең аның уникенче кичәсендә иде дип хәбәр ителә. Мигъраҗ вакыйгасы кайсы гына айда булмасын, бу хәл дүшәмбе кич Мәккәдән Мәдинәгә күчәргә бер ел кала була. Шул рәвешле Аллаһ Тәгалә Җәбраил галәйһиссәламгә әйтте, Җәбраил, җәннәттән Боракны алып, дустым Мөхәммәдкә илт. Боракка менеп, гарешемне сәер әйләнсен. Мине дә күрсен, минем белән дә сөйләшсен, диде. Җәбраил галәйһиссәлам килгән вакытта пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлам Өмме Һани өендә иде. Ул җәннәттән Боракны китерде һәм әйтте, Йә Мөхәммәд, сиңа Хак Тәгалә мактау, дога юллады һәм шушы Боракны җибәрде. Минем белән очрашсын, гарешемне күрсен һәм минем белән сөйләшсен, дип әйтте, диде. Шуннан соң хәзрәти Рәсүли Әкрәм саллаллаһу галәйһи вәссәлам Боракка атланып, Аллаһы Сүбхәнү вә Тәгалә тарафына юнәлде. Күз ачып йомган арада Кәгъбә мәчетеннән Бәйтел-Мөкаддәскә барып җитте. Ике рәкәгать намаз кылды. яңадан Боракка атланып, күккә ашты. Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлам җиде кат күкне үтте, Гареш һәм Көрсине узды, Сидрәтел Мөнтәһәгә җитте. Рәсүли Әкрәм саллаллаһу галәйһи вә сәлам Хак Тәгалә белән 99 мең сүз сөйләште. Бер кич эчендә шулкадәр күп җирләрдә булып та, янә өенә кайтканда түшәгенең эсселеге бетмәгән иде әле. Бер сәгатьтә үзенең сөйгән бәндәсенә бу кадәр җирләрне күрсәтү һәм Сидрәтел Мөнтәһәгә ирештерү Аллаһ Тәгаләгә кыен эш түгелдер. Бәлки бер сулыш алган вакыт эчендә күрсәткән булса да, һич шик юктыр. Аллаһ Тәгалә ни теләсә, аңа кадирдер. Ни өчен болай кылды? Ни өчен болай кылмады дип әйтү хатадыр, чөнки Аллаһ Тәгаләнең һәр нәрсәгә кодрәте җитәдер. Шиксез белегез ки, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәламнең мигъраҗы тәне белән һәм уяу хәлендә иде. Төшендә күргән вакыйгалар булмады. Шигыйлар кебек уйламагыз. Алар пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәламнең мигъраҗы тәне белән түгел, төшендә Аллаһ Тәгалә белән сөйләште диләр. Бу батилдер, ягъни дөрес түгел. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәламнең Харам мәчетеннән Байтел-Мөкаддәскә сәяхәт кылуы Коръәндә дә искә алына. Кәгъбәтуллаһтан Әкъсага сәяхәт итмәде дип инкарь иткән кеше кяфер булыр.